Күгәрсен районының Ямле табиғатлы Етібулақ ауылында туып үтеп, әлеге вакытта Мәхсүт ауылында яшәүсе Бекқолов Булат Хамит улын күркәм юбилейы 70 яшы тулай канлы ысын күңелдән котлайбыз. Атайыбыз 1951 елдың 2 августында Хамит Гали улы һәм Биби Камал Юныс кызының гаиләһендә 6 бала булып дөньяга килә. Күгәрсен авылында 8 классты тамамлагандан һуң укуын Бәләбәй авыл хуҗалыгы техникумында дәвам итә. Кулына һөнәр алгас, туган ягына кайтып, Октябрьский совхозында хезмәт юлын башлай. 1977 елда әсәйебез Халидә Хәйдәр кызы менән гаилә коралар. Безгә үз кызларына гомер бүләк иттеләр, югары белемле итеп, туйдар үткәреп, әлеге вакытта 4 ияне һәм 2 иянзәренә яраткан олатай өләсәй булып тормыш көтәләр. Кадерле кешебез хәстәрлекле атай, булдыклы гаилә башлыгы, көчле ихтиярлы, тәвәккәл, дөреслекте яратучы, намыслы кеше. Атайыбыз матур йырлай, тарихи әсәрләр укырга ярата. Атай, һине матур гомер байрамың менән котлап, корыстай ныклы һаулык, гаилә бәхете теләйбез. Киләсәктә яшәү дәртен һүндермәй, гомернең һәр мизгеленә куанып, балаларыңдың, тугандарыңдың олы ихтирамын тоеп, озын-озак яшәргә насип булһын. Сәламәтлек ташламаһын һине, һәр бер көнең үтһен шатлыкта. Яшәү яме, дөнья именлеге, юлдаш булһын һиңә һәр сакта. Иң изге теләктәр менән тормыш иптәшең Халидә, кызларың Әнисә, Сәлимә, Наилә, кияүдәрең Марсель, Рәмил, Альберт, иәндәрең Ринат, Изел, Әмир, Кәрим, иәнсәрҙәрең Камила, Айзилә. Хөрмәтле Булат Хамит улы, юбилейгыз котлы булһын. Балаларыгызның кадер хөрмәтендә, бәхетле, имен тормышта гүрләп яшәргә ятһын. Seskeler atmak bilmez.
теге бала биш түрлене ататланып сапмак Шаулап күкіреп өтмәк